Мин әле һаман нидер көтәм, уңай үзгәрешләргә өметләнәм. Халык бик зур бит ул. Ул бик зур көч. Ул яшәгәндә без барыбыз да әле яшәрбез дип ышанам. Әмма халыкны әрле-бирле саташтырып биргәндә кемдер дөрес сүзне әйтеп, туры юлны күрсәтеп барырга тиеш бит. Узган гасырның 40-нчы еллар азагы 50-нчы еллар башында Советлар Союзында чираттагы чиз тарту сәясәте башлана. Законнар гаять кырыс төс ала. Совет хөкүмәтенең идеологиясе белән килешмәгән, имеш буржуаз уйдырмаларга тайпылган, ирекле фикер йөртүче интеллигенция вәкилләре төрмәгә утыртыла һәм сөргенгә сөрелә. Нәкъ менә бу шомлы вакытта 1950 елның март аенда Казан дәүләт университетында бер төркем студентлар кулга алына. Алар арасында әдәбиятта әле беренче адымнарын ясап кына өлгергән яшь язучы, икенче курс студенты Аяз Гыйләҗев тә була. Егерме ике яшьлек яшь егетне Совет хөкүмәтенә каршы пропаганда һәм агитация алып барганы өчен 58-нче статья буенча хөкем итәләр. Шул мизгелдән аның язмышын халык дошманы дигән каһәрле исем караңгылата. Кем буласың ул? Аяз Гыйләҗев. Аның Казанның Черек күл төрмәсенә эләгүе очраклы хәл буламы? Сарман районының югары Баграш авылыннан килгән татар егете коммунистик идеологиягә, партия әгъзаларына нинди зыян китерергә мөмкин? Бу сорауга аңлаешлы һәм ачык җавап әлегә кадәр юк. Һәм кайчан булыр билгесез. Ул КГБ архивларында совершенно секретно дигән тамгасы астында кала. Их арестовали в 50-м году. Арестовали как националистов татарских, которые там задумали там чего-то и так далее. С моей точки зрения, это была обычная для тех времен, так сказать, чуть не сказал, КГБская провокация. То есть этого ничего не было. Но людям надо было повыситься в звании, люди, вот они придумывали все это дело и так далее. И вот был придуман такая провокация одним из лейтенантов местного КГБ, Мазит Рафиков. Он был писателем татарским и работал в Таткнигоиздате. Я его знал немножко. В КГБ быстро выяснили, что этот Рафиков в годы войны сотрудничал со СМЕРШем. КГБ, вот этот лейтенант, давай так, организуем националистов, группу, так, тебя мы тоже сначала арестуем, но ты нормально выйдешь, а тех мы, это... Вы знаете, что с них взяли расписку никогда не рассказывать, за что они были арестованы? Аяз Гыйләҗевнең ул дәүрдә милли сәясәт өлкәсендәге эшчәнлеге мәгълүм түгел. Әмма аның яшьтән үк туры һәм ачык сүз, үзенчәлекле фикер иясе булуын раслаучы фактлар бихисап. Университетта укыган чагында ук Аяз беренче хикәяләрен яза башлый. Һәм аның бу әсәрләрендә кайберәүләр хакыйкатьне түгел, ә системага карата каршылыкны күреп ала. Мин хикәяләр язам, аралашам, йөрим, үз фикерләремне ачыктан-ачык кычкырып әйткәлим. Шуннан ана дигән хикәямне укыдым әдәбият түбәрендә һәм бер вакыт университетның Ленинец дигән газетасында мине бик каты бергән на неправильных позициях дигән мәкалә килеп чыкты. Кем язды икән? Аны ул псевдонимнән Сарманов дип куйган. Мин бүгенгә кадәр кем язганын белмим. Аяз Гыйләҗевнең әдәби түгәрәкләрдә сүз алуы аның киләчәктә аянычлы язмышка дучар булуына китергәнлеген язучының тормыш юлын һәм иҗатын өйрәнгән белгеч Миләүшә Хәбетдинова да раслап чыга. Университетның әдәби түгәрәгенә төрле яшьтәге, төрле милләт вәкилләре йөргән. Күбесе фронттан кайткан кешеләр, солдатлар.
Нәкъ менә алар совет системасының кимчелекле яклары турында кайвакытта сөйли торган булганнар. Ошык бит сугыштан, фронтовиклар кайтканнар, фикерләре бик авыр. Германиядә бар күргәннәр. Герман халкы бай яшәгәнен, бут белән ит иленгәнен чуаннарда. 45-нче, 46-нчы, 47-нче, 48-нче елларны китергез әле. Куттыш куш ошык безнең илдә. Һәм алар аңлаганнар бу системада проблема булганын. Һәм менә шундый акция ясаганнар инде, алар саботировать итәргә тиеш булганнар выбор Верховный Совет. Әдәби түгәрәкнең башлыклары беренче өйрмә вакытында ук кулга алына. Аяз Гыйләҗев соңыннан эләгә. Илебезнең бу тарих битләре әле дә ачылып бетмәгән. Репрессия корбаннарының язмышы тормыш күрсәткәнчә бик еш кына нахак сүз, яла ягу белән бәйле була. Аяз Гыйләҗев тоткынлыкка эләгүенең сәбәбен еллар узгач язып чыга. Аның «Ягез әле бер дуга» романы Гулагта үткән тормыш хатирәләренә нигезләнгән. Әсәрдә телгә алынган һәр кеше реаль, һәр вакыйга чынбарлык дип карарга мөмкин. Автор үзе дә шулай ди. Репрессиянең соңгы дулкыны корбаннары кичергән мизгелләргә һәм аларны буй ачы язмышка этәргән кешеләргә ул үз бәясен бирә. Аларның кайчан булса да тәүбәгә киләчәкләренә ышана. Ул аларны гафу иткән, чөнки хакыйкать бер генә була ул. Гаепләүләр төрлечә булды. Асылда шул Совет властен яратмау, Сталинны яратмау. Мин аңлы рәвештә ул системаның дошманы идем. 40-нчы еллар ахырында Казакстан җирләрендә особый дип исемләнгән лагерьләр төзелә башлый. Монда төрле җирләрдән төрле милләт вәкилләрен китертәләр. Аларның һәр берсе диярлек совет властенә куркыныч тудырган шәхесләр, акыл ияләре була. Мәсәлән, алар арасында киләчәктә Аязның дустына әйләнгән атаклы физик Рафаэль Шапира, венгр тәрҗемәчесе, күренекле рәссам Арпад Голгоций. Үз илендә хәзер Арпад милли герой. Еллар узгач, ул төрмәдә бергә утырган Аяз дустын эзләп Казанга килә. Әмма инде соң була. Алар реабилитациядән соң очраша алмыйлар. Ләкин Аяз Арпадны һәм төрмәдә бергә утырган фикердәшләрен моңсуланып, гомере буе бик сагынып искә ала торган була. Аның өчен бу еллар чын-чынлап тормыш мәктәбе. Каторга нәрсә ул? Каторга ул елына 2 мәртәбә открытый хатка яза аласың. Ул да урыс телендә. Ул аталайны без права переписки. Һәм не грозит ничейный световой день эш. Менә бер караган икенче каранга эшлисең. Исем фамилияң юк, номер. Син эшкә дә номер белән чыгасың, эштән дә номер белән кайтасың. Номер белән сиңа дәшәләр, номер белән сине чакыралар. Ләкин мин бу төрбә лагерь елларымны үзем бәхетле еллар дип саныйм. Мин яшидем, көчледем, минем гаиләм юк иде. Әти-әни минем җилкәдә түгел иде. Мин тарихта күрелмәгән һәм кабатлануы да мөмкин булмаган бер авыр чорны кичердем. Юлчылар фикерләрен ишеткәнем бар, укыганым да бар. Менә лагерь белән гурланып яшәде дип. Дөрес аңламый Аяз абый. Аяз абый бер кашан да теге менә бу лагерь белән спекулировать итмәде. Аяз абый бер кашан да. Әйе, ул кабул итте бу үзенең биографиясын, чөнки ул аны минем менә Горький әйтә, мой университеты дип. Ул менә лагерьне университет дип кабул итте, тормыш мәктәбе. Нәкъ менә төрмәдә утырган елларында ук Аяз Гыйләҗев зур иҗат турында хыяллана башлый. Хәтта туганнарына язган хатларын булачак атаклы драматург дип имзалый. Актастан Аяз хатларны я Ибраһим, я Искәндәр дигән исемнәр куеп җибәрә торган булган. Иң курыкканы әтисенә, туганнарына авырлык китерү ихтималы. Ул төрмәдә, әтисе укытучы кеше. Аяз кулга алынгач, аның гаиләсен һәр даим тикшерә башлыйлар. Шуңа күрә әтисе Гыйләҗевләр нәселендә бер төпчек малайдан икенче буын төпчек малайга кала торган шәҗәрәне утка сала. Юк, Аяз Гыйләҗевләрнең нәсел агачы януына түгел, хәтер агачы януына
гомере буе сыкрый. Совет власты яклы кешеләр бит инде гел эзләп йөриләр. Олар гарәпчә язып, Совет властына каршы фикер таратучылар дигән фикерләр була буга инде. Әти дә бит инде кириллица белән укыта мәктәпләрдә. Өйләрендә гарәп шрифтендәге язмалар булуыннан курка, оязны кулга алгач, әти үзләрендә булган гарәп шрифтендәге күп китапларны үйеп яндыра, һәм шаҗараны ояз Ояз өчен тәнтүләр керер дә, мине кулга алырлар дип куркып шаҗараны яндыра. Ояз гомере буена әтигә рәнҗиде, шаҗараны яндырдың, әти шаҗараны яндыргансың, мине тарихсыз калдырдың, мәгълүматсыз калдырдың дип әтигә гомер буе рәнҗиде. Курку булган. Безнең бабай бит, мәсәлән, безнең борынгы бабалар инде мөхаҗирләр булып Төркия якларына киткәннәр һәм шунда урнашканнар, һәм озак еллар, 40нчы елларга кадәр безгә хатлар язганнар алар. Шул хатларны да яндырган бит безнең бабабыз. Чөнки НКВДдан, КГБдан курку хисе бик көчле булган. Шуңа күрә ул шәҗәрә табылса, анда исән калмаслар безнең бабалар. Безнең әти-әниләр дә исән калмаслар әле хәтта. Чөнки шуннан курыкканнар инде. Шуңа күрә менә безнең бөтен тамырга шундый менә балта чабылган. Нишлисең, бу зур фаҗига, бу милли фаҗига бит инде. Biz imansız çorda yaşadık. Hem min onun ruhu yoktan adamların içik sındırganın tuyup yaşayım, sizip yaşayım. Hem kolumdan kelgen kadar halkımın öz asılına burup aytуын бик нык телим. 1955 елның 19 августында Аяз Гыйләҗев азат ителә. 1956 елның февралендә аклана. Төрмәдә утырган вакытта ул Нәкыя исемле кыз белән хат алыша башлый. Нәкияне Аяз кечкенә чактан күргән, белгән була. Икесенең дә нигез чипләре бер. Нәкияның әнкәсенең сеңлесе Аязларның төп йортында килен була. Шуңа күрә кечкенәдән алар бергә үсәләр. Аяз төрмәдән кайтканда Нәкыя инде җиткән кыз. Алар бергә Бузат чишмәсе буена төшәләр. Нәкыя ди, әгәр без ди өйләнешсәк ди, монда ди агач утыртырбыз яме ди. Ул бит теге җиңел генә хобби түгел. Ул беләсез нәрсәгә бәйләнгән, мәңгелек турында, фәлсәфи, дөньяның фәлсәфи мәгънәләре турында уйланулар. Чөнки кеше агач утырта да үзе китә, агач кала. Димәк, кеше мәңгелектә ниндидер үзенең изен калдырырга тырыша. Иҗатның, әдәбиятның нәкъ шул нигезе. Кеше үзенең изен мәңгелектә калдырасы килә. Әдәбият мәйданына Аяз Гыйләҗев җепшеклек дәврендә аяк баса. 1959 елда аның 2 пьесасы дөнья күрә. Җиз кыңгырау һәм Киек кас юлы премьералары Галиәскәр Камал театрында күрсәтелә. Әмма бу спектакльләрнең сәхнәдәге тормышы ни аяныч бик кыска була. Алар репертуардан төшеп калалар. Һәм бу яра Аяз Гыйләҗевка яңа көч табып, җиңнәрен сызганып эшләргә тагын да зур этәргеч була. Ул эштән кайный. Аның сүзе тамашачыга җитәргә тиеш. Фикерләү киңлеге киң булырга тиеш дигән мәгънәдә язылган пьесалар иде инде алар. Бик авыр кичерде ул. Халык аны аңларлык дәрәҗәдә түгел иде, чөнки ул вакытта инде идеология нык тәрбияләгән иде халыкны. Совет властын яратмаучыларны кырып бетерә язганнар бит инде. Ул халыктан, үз укучыларыннан геройларының язмышы өчен борчылуын таләп итә.
Аның өчен тормыш юл ул. Чыгасың, барасың, күзеңә ни күренсә шуны төйисең. Яхшысы да бар, яманы да иярә, дип әйткәне бар. Капкалды. Капка? Жарар хәерлегә булсын инде. Алса жаңа капка бастырасың әле әтисе. Күптән бит инде жаңа капка бастырам дип баганалыклар да алып кайтып куйган идем, Алла бирсә. Иваннан түгел, алай түгел әле. Менә шушы ауган капкаша. Менә шушы ауган капкаша. Минем 4 малайым фронтка чыгып китте жамалды. Аяз Гыйләҗевнең һәр әсәре совет пропагандасының вак иләге аша уза. Аны бер яктан яраталар, икенче яктан күрә алмыйлар. Дуслары соклана, дошманнары курка. Тәнкыйтьчеләрнең һәм түрәләрнең аңа булган мөнәсәбәте бик каршылыклы була. 1963 елда язылган 3 аршин җир әсәре тәнкыйтьчеләр тарафыннан тармар ителә. Социалистик җәмгыятьнең яшерен йөзен сурәтләгән татар авылының фаҗигасын ачкан бу повесть зур гаугага сәбәп була. Совет властына каршы язылган әсәр дип аязны теттә башладылар. Матбугатта Флюн Мусин дигән бер тәнкыйтьче килеп чыкты. Ул Табиевка тотада йөгерә икән, шул шаршын җирнең нинди мәгънә биргәнен. Нигездә бу колхозларны бетерү, колхозда теге коллективлашуга каршы язылган әсәр дип аязга кондала булып ябыштылар. Ләкин этләр өрә тора, кәрван бара тора диләр бит халыкта. Аяз Гыйләҗев Мәскәүдә яшәүче язучы, тәрҗемәче Искәндәр Гыйзатуллинга бу әсәрне тәрҗемәгә тәкъдим итә. Әсәрне тиз арада рус теленә тәрҗемә итеп бастыралар һәм бу әсәр Дружба народов дигән журналда чыгып, ел әсәренә әверелә. Аяз Гыйләҗевка Мәскәү язучылары кул чабалар. Сенің йортыңнан сыңар жіп тонып шықпайым. Шалбарамны солап қалдырыр едім. Урама шаутесім бар. Неше ел месіне қызметші болдым. Жетер. Сау бол, әнекей. Бала! Ғайыпләмә бізні. Бала! Балалар! Жеткені! Бізден яшып, бізден башқа яшып қорасындар. Аяз бага бит инде вакыты белән юбилей бар вакытында наградалар бирмичә тордылар. Чөнки ул бит инде каршы чыккан кеше. Әнә бит ул Тукай премиясында әйттеләр аңа 3 аршын җирдән баш тартмасаң, бер качан да алмыйсың, әтәч булып кычкырсаң да дип. Һәм Аяз абый чыгып китә һәм кире бурып кайта әтәч менгән читәнгә повесть белән шул китап белән чыга Тукай премиясына. Һәм аңа әйтәләр: "Ни син күзеңә китер инде, Аяз. Хәзер без обкомга менә дәүләткә нинди служебный записка белән чыгарга тиеш. Ничек моны тәрҗемә итәргә? Взлетел петух на плетень." Тукай премиясе безнең бөек әдәби премиясына чыга торган исеме дип аны көләләр. Но монда да Аяз абыйның характеры бит, үҗәтлеге, 3 аршын җир белән тарихка керәсе калган Аяз абыйның керәсе килә. Аяз абый үз халкының фаҗигасын тоеп, соңгы аның менә шундый кабул итмәделәр дә бу әсәрне, әтәч менгән читәнгә. Аяз абый әйтте, бу әсәрне кабул итмәс диде. Мин гомер буенча үз туган җиремә, авылыма мәдхия җырладым. Әмма ләкин хәзер мин менә мондый әсәр язарга булдым, тәнкыйтьләп чыктым мин үзем халкымны дип. Җилгә каршы барган зур караб кебек ул давылларга карамыйча иҗат итүен дәвам итә. Аның эшчәнлегенә, тырышлыгына, өлгерлегенә хәтта каләмдәшләре сокланып туя алмый. Ләкин бу соклануның тискәре ягы да булгандыр. Иҗатташларының һәм каләмдәшләренең кайберәүләре Аяз Гыйләҗевнең Советлар Союзында бик тиз танылуын, билгеле булуын күтәрә алмады. Көнчелек көйдерә башлады. Күтәрә алмады татар халкы Аяз абыйның бик зур премиялар алганын. Күз алдыгызга китергез. 2 кеше генә татар әдәбиятында мактаны ала Горький премиясын алганы белән. Берсе ул Сибгат Хаким, ләкин чагыштырыгыз Ленин поэмасы турында, Ленин поэмасын язып алган шәхес.
Аяз Гилязевның Горький премиясы ул татарга бик кадерле булырга тиеш. Гомер буенча волнорез кебек каршы системага барган кешегә Горький премиясы бирделәр. 90-нчы еллар алып килгән милли хәрәкәт шаукымын һәр язучы үзенчә кабул итә. Кемгәдер иҗат өчен яңа сулыш алып килә ул, кемгәдер сүз иреге. Хакыйкатьне белгән, аның өчен гомре буе көрәш алып барган кеше Аяз Гыйләҗев кына бу күренешләргә бик тыныч карый. Мин соңгы елларда илдә бара торган милли хәрәкәтләрдән шактый еракта торам. Моның өчен үкенмим дә, чөнки тешең булмаган килеш кемнедер тешләргә тырышу ул туры бик акыллы эш түгел. Нәкъ 90-нчы елларда милләтнең күтәрелеш чорында Аяз Гыйләҗев яктырткан идеалларны хуплап чыккан вакытта шәхсән аңа каршы яңа көрәш башлана. Булды инде гаепләүләр дә имеш Аяз абый аркасында бик күп кеше лагерьга эләкте дип. Стукач дип яздылар. Бөтен безнең газетлар пычратып язды Аяз абыйның исемен һәм менә бу көннәшү, бу премиялар алу һәм Аяз абыйның тиражларын кабул итмичә Аяз абый бик зур тиражлы китаплар чыгарды. Мәскәүдә, Казанда ул бик гонорар бар. 3000 менә акча. Уйлап карагыз, аны бит инде кеше тыныч яши алмый мондай сумманы ишетсә. 100 тәңкә зарплата максимум укытучы кешенең, бу 3000 гонорар бар Аяз абый ала Мәскәүдә. Һәм моның икенче ягы бар, менә Аяз абыйны травлега ушрый. Һәм даже роман чыгарыла. Гури Тавлин яза роман Афат. Һәм шунда бер герой чыгара инде Аяз Гыйләҗевне таныйлар бөтенесе Аяз Гыйләҗев дип һәм бөтен дөнья укый. Тормышының бу катлаулы чорын да ул аек акыл белән җиңеп чыга. Аяз Гыйләҗев махсус комиссия төзүне таләп итә. Бу комиссия әгъзалары КГБ архивларын ачып, халыкка дөреслекне җиткерергә тиеш. Комиссия рәисе итеп атаклы тарихчы һәм язучы Рафаэль Мустафин билгеләнә. Рафаэль Мустафин Аяз Гыйләҗевнең делосын тикшереп, бар язучылар алдында 40 минутлык доклад ясый һәм аны яклый. Татарны бетергәнлегенә рәнҗиде ул Аяз. Менә бит инде төрмәгә утыртучылар да Аязны бит инде кулга алулар татарлар булган, кулга алып үтерүләр татарлар тарафыннан башкарылган. Татарның татар тарафыннан бетертелүенә һәм татарның көчсез булуына, үзе яклый алмауына нык рәнҗиде. Аяз абыйны яклап бер кеше чыкмый. Менә мин моны кабул итмим. Мин моны кабул итмим. Үз халкында менә мондый куркаклык, көтү, ничек менә бу арслан җиңеп чыга бу ситуацияны карап тордылар. Дуслары да, якыннары да, дип әйтәм инде миндә, каләмдәшләре дә кысылмадылар, бер-бергә курыктылар. Һәм менә бу ситуациядә Аяз абый үзе ничек тотты? Аяз абый үзе турында кайгырмады. Һәр минутында туган җире, туган халкы турында уй белән яшәде Аяз Гыйләҗев. Һәм ул әйтте, килер вакыт бу пычракта миңа йокмас. Тарих бөтен нәрсәне дә үз урынына куер. Хакыйкатьнең бәясе бармы? Аны белгән, аны үз күзе белән күргән, кичергән, аңа гомере буе тугры булып яшәгән кеше өчен хакыйкатьнең кыйммәте нинди? Аяз Гыйләҗевнең тормышы, аның иҗаты нәкъ бу сорауга җавап бирә дә инде. Чөнки аның хакыйкатенә бәя биреп бетергесез. Чөнки Аяз Гыйләҗевнең иҗаты ул гаҗәп бер күренеш. Аның теле генә нитра бит. Менә аны укыган вакытта гына аңлыйсың татар теле нинди матур, нинди бурылмалы, нинди йомшак, нинди менә шишмә кебек ага. Мин күрдем Аяз абыйның триумфын шитилдә. Безгә гел әйтәләр, менә безнең әдәбиятны дөньяга чыгарып булмый дип. Була. Аяз абый хәзер Төркиядә,
Аның инде исеме хәзер йолдызга әйләнде. Чингиз Айтматов дәрәҗәдә дип аны бәялиләр. Хәзер менә яңа феномен туды. Канадада түрек телендәге 3 аршын җирне инглиз теленә тәрҗемә итеп бастырырга әзерләнәләр. Интек төрүләр булса да, киләчәге якты булачагын белә иде. Мин киләчәктә бөек язучы булачакмын, борчылма карчык дидер ул. Он был не только великим сыном татарского народа, это не спорю с этим никак, согласен. Но он был одним из выдающихся писателей России. Потому что многие его произведения изданы на русском языке. И с ними знакомятся те, кто не знает татарского языка, а знает русский язык. Он достояние не только Татарстана, а всей России. Я бы сказал так. Dünya nişi бар, шул халinde аны әсәрімдә беркетеп калырга теләдем. Авторның дөньяга карашы теге яки бу якка ошып киткәндә дә ул үзенең чын йөзен саклап калырга тиеш.